Biz гадәттәгечә бүген балаларны кабул иттек. Но хәзерге вакытта безнең балаларыбыз юк. Чөнки сәгать 12ләр тирәсендә безгә җылылык бетте дигән хәбәр килде. Бүген Казанның 168-нче балалар бакчасында эш көне кыска булып чыга. Нәкъ көн үзәгендә Курск урамындагы җылылык трубасы өзелә. Шуңа күрә җылылык бирүне туктаталар. Бина суынырга өлгергәнче тәрбиячеләр әти-әниләргә шалтырата. Күпчелеген 2 сәгать эчендә алып китәләр. Гадәттәгечә шул 260-270ләп балалар йөри инде. Менә хәзерге көндә пока беркемдә юк. Безнең чөнки мөмкинчелегебез булмады балаларны монда калдырып, аларга җылытырлык безнең оборудованиебыз бик булмагач, шуңа күрә инде без инде әти-әниләрне шул өйгә алып кайтырга дип сорадык. Бүген Совет районындагы тагын бер бакча һәм дистәгә якын йорт та җылысыз калган. Без авария булган урынга бардык. Монда 10 кешедән торган зур бригада эшли. Техника җәлеп ителгән, эш кайнап тора. Безгә билгеле булганча, бу труба әле кичә үк сафтан чыккан була. Бүген хәл яңадан кабатлана. Республика прокуроры Альберт Сергулов бу мәсьәләне тикшерергә кушкан. Работы продолжаются. Трубаны төзәтү эшләре бара, җылылык кичәдә беткән иде. Бүген иртәнге 5тә бирделәр. Кызганыч, бу хәл тагын кабатланды. Проблема көн азагына кадәр хәл ителәчәк. Бүген кем җылысыз, кем кайнар сусыз калды. Башкала үзәгендә чын мәгънәсендә елга хасил булган төсле. Монда Марсель Салимҗанов урамында су трубасы тишелгән. Ярты чакрым чамасы юлда су агып ята һәм ул шунда ук катып бузга да әйләнә. Нәтиҗәдә машиналар иркен хәрәкәт итә алмый. Юлның бер полосасы капланган. Биредә авария сәгать иртәнге 4ләр тирәсендә килеп чыга. Водоканал хезмәткәрләре 5тә төзәтү эшләренә керешкән. Кичкә кадәр проблеманы хәл итәргә шандыралар. Сорауларга җавап биреп торырга вакытлары юк. Мы сейчас работаем. Будьте, пожалуйста, добры не отвлекать. Көндез йортларга су бирүне туктатмадылар. Труба тишелүнең сәбәбен ачыклыйлар. Ул билгеле булуга ук тиешле чаралар күреләчәк. Монсы инде Сулуяк булак урамы. Биредә бер юлы 2 урында труба тишелеп канализация койларыннан су бәреп тора. Юллар шугалакка әйләнгән. Шунлыктан машиналар бөкедә утырырга мәҗбүр. Су ага, трубалар иске, алмаштырылмыйлар. Налоглар кая китә икән дип сорыйсыбыз килә кайсы вакытта, беләсезме? Без нәүбәтебездә машиналарда йөрибез, машиналарны үтерәбез менә шушы юллар аркасында. Волгоград урамындагы 5-нче һәм 7-нче йортлар ишек алдында да шул ук хәл. Монда агып яткан су бузланып катып колея хасил булган. Машинада да җәяүдә йөрү читен ди биредә яшәүчеләр. Берничә көн су агып ята. Монда гололед, то есть даже машинада йөрергә неудобства создают вообще большие. Бер атна эчендә водоканалның инженер шелтәрләрендә 30лап авария теркәлгән. Сәбәпләр төрле. Кайдалар иске трубалар сафтан чыккан, салкыннарның да тәэсире бар. Әлмәттә исә троллейбуслар хәрәкәт итә торган линияләр өзелә. Анда төнлә температура -30 булган. Белгечләр электр шелтәрләре суыкларга чыдамаган ди. Шулай да халык транспортны озак көтмәде. Проблеманы тиз хәл итәләр. Башкала халкы да җәмәгать транспортын начаррак йөри башлады ди. Резко салкынайды көннәр, шулай бит. Аннан соң транспортларда дөресен әйткәндә, мин кичә эштән кайтканда 1 сәгать кайттым. 40 минут остановкада басып тордым. Походу теге транспортлар әле бу салкынга әзер түгел. Республиканың төзелеш министрлыгы мәгълүматы буенча Татарстанда җылылык сезоны башланганнан бирле 1000нән артык коммуналь авария теркәлгән. Шуларның 160ка якыны җылылык белән тәэмин итү объектларында. Инзилә Хөсәйнова, Наилә Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.